Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbet iyasi bulgan Allah ismi bilen ihtibarıgızga dini, ijtimai, milli programmabızның бүгінгі шығарылышын тақдим етебіз. Исәнмесез, газиз имандашлар. Біз сізні Балқыш программасында қабат сәлемлейбіз. Бүгін біздің көңілдеріміз қуаныш һәм юанышлар белән тулы. Бүгін сіздің қаршығыздыға İxlas мәхәлләбезнең асас құрылышына хайыр фатихасын беруші. Һәм дә еллар дәвамында юлыбызны яктыртучы милләт анабыз дибез. Халык шагыйрәбез Дилә Хәмзә кызы Булгакова белән күрештерәчәкбез. Без сезгә Дилә апа белән булган әңгәмәбезнең язмасын тәкъдим итәбез. Hürmetli televizor караучылар, бүген бездә кунакта күренекле шәхес, яраткан шагыйрәбез Хаҗия Дилә апа Булгакова. Сез аны барыгыз да яхшы беләсез. Аның шигырьләрен, җырларын җырлыйсыз, укыйсыз. Ул әле шагыйрә булудан тыш күренекле прозаик та. Менә без аның бүген сезгә, сезнең алдыгызга аны чакырдык. Һәм аның бик зур сәбәбе дә бар. Шушы көннәрдә Дилә апа Булгакованың зур юбилее. Шуңа күрә Татарстан, Башкортстан матбугаты гөрләп тора. Алай гына да түгел, әле аны культура каналыннан да күрсәттеләр. Менә шуңа бездә инде Балкыш программасын яратып караучыларның алдына Дилә апаның үзен чакырдык. Белүгезчә, Дилә апа безнең Кырмыскалы районыннан, Кырмыскалы районы кызы, шул кадәр гүзәл, матур төбәктән, үзе дә матур, талантлы да, һәм һәрбер матур күренешнең, матурлыкның аның тамырлары балачакка барып тоташа. Дилә апа, әйдәгез әле балачагызны искә төшерик. Әти-әниләрегез кем иде, сезнең эчкән суыгыз? Ассаламу алейкум, хәйрле кичләр. Бәйрәмнәрдә димин дә, чөнки бу очрашуда үзе бер бәйрәм. Минем бик матур итеп әйттегез инде, әлхәмдүлилләh, мин авыл кызы. Авыл кызым белән дә, авыл кызы булуым белән дә горурланам. Чөнки мин Кырмыскалы районының Бузаяз авылыннан. Зур авылыбыз, кайчанда ул район иде, ул безнең матур авылыбыз. Һәркем үзенең авылын, кешеләрен, туганнарын ярата. Зур гаиләдә мин икенче бала булып, 7 бала без үстек, әнием әтиле булып үстем. Әлхәмдүлилләh, нәнәйле булдым мин, карт әтиле булдым. Шуның өчен мин һәрбер язган шигырьләремдә дә нигезендә ята бисмилләле шигырьләрем. Нәнәем бик тә бисмилләле иде, әнием дә гарәпчә Коръәннәрне укып тәрҗемә кыла иде. Туган нигез диләр, үземнең авылым, туган нигеземне, бик тә мин авылымны сагынам, кайтып йөрим, халыкларын яратам. Бездә гади, гадел һәм уңган. Бердә үк Кырмыскалы димәннәр бит инде. Әлхәмдүлилләh, матур як безнең кешеләре матур. Көмеш алка, бабамнарның нигез туфрагында ачылмаган күпме серләр ята. Гөлләремне күчереп утыртканда нигезеннән таптым көмеш алка. Берәүләрнең никах бүләгеме ак көмештән куйган шилтәр алка. Һөнәрчесе кем соң, кайдан килгән, кайчан булган икән безнең якта. Нинди серләр саклый икән әле учларымда яткан көмеш алка. Сонсыз еллар авыл гомер иткән, тарих сеңгән газиз туфракка. Менә мин әлхәмдүлилләh иптәшем белән 40 ел яшәдек. Бик матур яшәдек, игезәк кызларым булды, һәм кайнам да булды. Шул кайнама арналган бер шигыремне укыйм әле. Килен булып төшкәч, кайнам миңа кызым дип кенә эндәште. Улының да аркасыннан сөеп, тапкансың син икән тиңдәшне. Сыерны да бергә турып саудык, икмәк салырга да өйрәтте. Самавырга тәүләп суын салгач, күмер салып үзе киратте. Аппак җеннән уйык башлар бәйле, чәчкә төшеп сыра юрганнар. Кайнәләргә йылы сүзләр кирәк, оларда бит килен булганнар. Кайнам миңа килен дигәне юк, кызым дип кенә эндәшә. Әнкәемне алыштырган кайнам, йомшак куллы инәм,
1000 яшә. Мин нишемдә кәйнәләр бит инде улларын үстергән. Без кызларны үстерәбез. Әлхәмдүлиллә, тату яшәсеннәр, кәйнә белән килен. Олар тату яшәсә, өйдә матурлык та, өйдә җиналык та, тәртип тә, намус та, һәм акыллылык та була, балалар да тәртипле була. Тату яшәсеннәр. Һәм күп вакыт олар тату яшиләр олар. Әлхәмдүлиллә, мин шуның өчен дә горурланам мин. Безнең матур ханнарым белән. Безнең менә мәчетебезгә дә бик матур кәйнәләре дә, киленнәре дә, балалары да, уллары да мәчеткә йөриләр намазга. Рәхмәт аларга. Бәхетле булсыннар. Тагын менә минем бик зур теләкләрем бар. Дөньялар имен булсын. Җирләребез, күкләребез имен булсын. Чәчкән игеннәребез исән-сау үсеп, икмәкләрен ашарга ясын иде. Амин. Ни өчендер менә мине һәр вакыт сорау бирәләр. Ләпа, син җырлыйсыңмы? Җырлар күп язасың. Мин җырлый да белмим, бии дә белмим. Ә без язабыз, рәсемнәр төшерәм, һәм шигәм, язам. Менә бүген шигырь язам гына дип утырмыйм мин. Күңелемә нәрсә куша, хикәя, нәсер булса да язам. Үзем өчен дип язам, күрәсең, халыкка чыкты, халыкка таралды. Һәм халыклар бик тә яраттылар. Рәхмәт инде. Мин шагыйрә булып кына туманмын. Мин медицина өлкәсендә 40 ел эшләргә туры килде. Әлхәмдүлиллә, шул ялга чыктым. Ялга кадәр дә мин балачактан ук үземчә шигырьләр язайым, рәсемнәр төшерәм, нәрсә икәнен белмидерем. Чөнки минем әнием рәссам иде. Аның төшергән кыз чагында һәм килен булып төшкәч авылыбызга төшергән рәсемнәре белән мәктәптә йөргәндә укыйдырып аның карталарыннан, рәсемнәреннән әнием бик тә кул эшенә уңган иде. Бик ул тәрбияле үсте. Ниндер гаиләбез безнең сабыр, акыллы. Әтиебез бик әтиебез безнең бик строг иде, инде үзебезчә матчада безнең чыбык кына. Бер генә карап куялар, безгә чыбык эләкмәде. 4 малай, 3 кыз үстек. Әлхәмдүлиллә, шуның өчен бик тә шатмын. Минем бу зур бәйрәмемә бик матур менә бәйрәмем, даже шанмаслык, 80 яшемне тутырдым. Әлхәмдүлиллә, китапларым бик матур дөнья күрде, һәм шигырьләрем, яңа шигырьләрем. Мин үзем яшемә шулай булгандыр дип уйламыйм. Һәм күбрәк мин дини шигырьләр язарга тырышам. Хикәяләремдә дини булып чыга. Чөнки минем әнәем бисмиллаһ өйрәтте. Кечкенәдә без намаз ишетеп, дуга ишетеп үстек. Авылыбызда кайчандыр безгә миңа тиклем 5 мәчет булган. Ул заманда, ул гасырларда Канзафар Усаевлар мәчеттә булганнар, укытканнар. Оннан әле безнең үзебезнең яңа мәчетебез ачылды. Әлхәмдүлиллә, укырга йөриләр, укыйлар. Барган сайын бәйрәм кебек мин мәчетебезгә керәм. Балалар да анда йөри, бала-чагалар йөри. Балалар мәчеттән бит инде, анда бит тәртипкә өйрәтәләр, акыллылыкка өйрәтәләр. Бисмилләһле булырга, намуслы булырга өйрәтәләр. Мәчетләрне бер кенәсен нитә күрмәге, шикләнә күрмәс. Мәчет бит ул Аллаһ йорты. Һәр кем өчен дә ишекләр ачык. Менә минем бәхетемә туры килде менә. Ялга, иркенәп ялга чыкканга тиклем Ихлас мәчетенә туры эшләргә туры килде. Эшләр туры килеп, хезмәт итәргә. Мин монда ярдәм иттем үземчә. Һәм шунда намазга өйрәндем, кабатладым. Бәләкәй чактан ятып калган дугаларым искә төшереп. Әлхәмдүлиллә, менә Алла Тәгалә яраткан кулына ниндер бер яхшылык, ак юл ачам дигән миңа хаҗга барырга да туры килде. Бер ай бер Нурмөхәммәд хәзрәтләре белән хаҗдан булып кайттым. Һәм аңардан соң намазлыгым җәйдем, бик күп китапларым чыкты минем. Мин булай китапларның хикәяләр, нәсерләр, шигырьләр, мөнәҗәтләр генә язудан түгел, мин балалар әдәбиятында бик тә яратам. Балалар өчен 3 китабым дөнья күрде, әле менә бәби буласым килә дигән яңа китап хәзерләп бирдем. Әлхәмдүлиллә, минем оныкларым бит инде оныкларга багышланган, Сөләйманнарга багышланган китабым дөнья күрәчәк, Алла бирсә менә инде Аллаһ бирсә кайын. Бу Корбанга итенә килеп җитә инде. Менә әле мин дулкынланып, нитеп көтеп утырам. Алла бирсә 23-ндә безнең мәчетебезгә 20 яше тула, 20 ел эшләп
хезмәт итеп йөрибез. Шуның бәйрәме бик матур итеп үтәчәк. 23 сентябрьдә концерт залында Ленинада зур дворец нефтяникларда инде була. Шунда җыелышып күрешербез, Алла бирсә, бергә дин әһелләре киләләр инде, бәйрәм итәрбез дип. Безнең менә хәзрәтебезнең ясаган кешеләре анда бик матур стендлар ясады. Безнең хәзрәтебез гомер тынгысыз бит инде ул. Әлхәмдүлилләh, арымасын, чирләмәсен инде түлке. Мин шулай итеп, вакытларым да юк. Күптән нигә ялдамын, вакытларым да юк. Минем өлгерә алмыйм. Күп вакытлар мин үземә шул дугалар өйрәнергә, инде нәрсәдер язырга, язып калдырга. Без мәңгелек түгел бит, вакытлыча гына барында. Дини шигырьләрегез дә бик күп бит. Дини шигырьләремдә менә беренче мин намазлыгым җәйдем дигән бер шигыремне укып күрсәтим әле. Намазлыгым җәйдем кыблага карап, мин намазга бастым, дәшмәгез. Сез дә намазлыкка басыгызчы, намаз укыргына яшьтәсез. 7 буын укымышлы булган, 7 буын булган, дугалы, дөнья мәшәкатен читкә куеп, өйрәндем мин намаз, дуганы, күп дуганы нәнәемнән оттым, китаплардан укып, өйрәндем, көтеп алган Рамазан айында уразага теләк керәм мин. Барыны да шөкер кылам әле, намазлыгым, намазлыкка бастым, дәшмәгез. Басыгызчы, намазлыкка сездә, намаз укыргына яшьтәсез. Менә шул намаз элек-электән ата-бабалардан калган намаз бер кайчанда соң түгел намазга басу. Бер кайчанда соң түгел. Һәм бу дөньяда без килгәнбез икән, изгелек кенә кылырга кирәк безгә. Шуның өчен ашыгырга кирәк. Без вакытлыча гына яшибез бит инде. Менә ни арада еллар яңа гына әле минем игезәк кызым бар, яңа кызларым йөгереп йөридер. Оларга да бит инде өлкән, оларның балаларының балалары бар инде. Әлхәмдүлилләh. Я бу бәхет түгел, мин бик тә баймын. Әлбәттә бәхет диле апа. Сез шул бәләкәйдән, балачактан шундый шагыйрәне күңелле булсагыз да димәле, медицинаны сайлагансыз шәфкать туташы. Шәфкать туташы булу бәлки ул шагыйрә булудан да җаваплырактыр әле. Гомер буе бит инде кеше сәламәтлеге сагында эшлисез әйме? Һәм шул ук вакытта сез иҗатка кирип китәсез. Сезгә кемнәр ярдәм итте? Кемнәр сезнең кочак җәеп каршы алдылармы? Әлхәмдүлилләh, минем картатаем бик зур табиб булган. Әткәйнең әтисе Туриян карт авылда. Ул күп ярдәм иткән, үләннәр белән заниматься иткән, операциялар ясаган. Ул эшләгән, аларның буыннары биткән бит инде, мин алың исемдә юк, аның апаларым белә аны, картатаемны флаконнары төрнәтмә, төрле үләннәрдән ясаган төрнәтмәләре исемдә флаконнар белән, шулар белән уйныйдырыйк. Шунда мин табиб буласым килде, ни өчендер. Нәнәемнең һәр вакытта давлениесе күтәрелә, кан басымы күтәрелгәч, мин аны давалармын инде димен. Шулай итеп, ни өчендер ни булып китте миндә. Безнең үзебезнең нәселебездә табиблар күп. Сеңлем дә табиб, шуннан соң аның улы да кандидат наук табиб, генетик. Шуннан соң кызым, игезәк кызымның берсе табиб, 30 еллап эшләй инде. Әлхәмдүлилләh, темалар безнең бик зур. Кызларым да минем шигырьләр язалар. Бергә утырып, медицина белән шигърият бер йөрәктән бергә бәйләнгән алар. Алар үзе һәрбер табигатьнең һәрбер көне, һәрбер көнебез көтеп алган көнебез үзе бер җыр, үзе бер шигырь, үзе индәп торган нидер яхшылык кына эшләргә дип инде. Мин медицинаны бик тә яратам. Бигрәк тә хирургия өлкәсендә миңа насыйп булды. Соңгы елларымда 6 ел хирургия өлкәсендә эшләп, кешеләргә ярдәм иттем инде. Һәм бөтен менә язган шигырьләрем һәм дә йырларым медицина турында менә Казанда чыккан бик матур китап миңа үземнең туганнарым бүләк иттеләр. Ушарыңа салсын йөрәгемне дигән җырымнан алып исемен, китабымны туплап менә бүләк итеп Казанда чыгарып бирделәр миңа. Дилепа, сезне очрагач һәр вакыт матурлык турында сөйләшәсез килә. Сез һәр вакыт зауыклы итеп киенәсез, йомшак матур итеп сөйләшәсез, хәрәкәтләрегез дә шундай. Сезнең бәләкәйдән үк килгән менә шул матурлыкка омтылыш, нәфислек, нәзакәтлек. Ә бит сез фәрештә түгел. Сез бит авыр еллар баласы. Сезнең ничек күңелегез тупасланмады? Сез ничек менә шул матурлыкны саклап кала алдыгыз?
Әлхәмдулилля, мен теге сугыш елгы балаларым. Сугыш башланганда миңа 4 яш кенә. 5, 6, 7 яшьләрдә мин исемдә менә сугыш вакытында күрше әпкәйләрем, апаларым киләләр иде кич утырырга. 2 бармаклыгына бияли бәйлиләре, шарф, шапкалар бәйлиләре сугышка озатырга. Хатлар язып, бияли иченә куйганнары исемдә такмаклар, ниләр, җырлар язып, исемнәрен язып, бәлки табыр минем сөйеклемнең әтисенә, бәлки ниемә, минем иптәшемә дип хатлар язган истә. Һәм аларның бер кайчанда кара хатлар алдылар бит инде күбесе. Бер кайчанда кычкырып әүнәп елаганнарын күрмәдем. Сабыр иде. Димәк, тәкъдире шулай. Сабыр булыйк, бер-берсен юаталар иде. 2 генә йомырка гына алып керсәләр дә пешереп бүлгәләп ашаганнар исемдә. Бәрәңгеләрне шулай итеп исемдә беленнәр пешереп утырып мөнәҗәтләр әйтеп, матур элекке йырлар менә, күбәләкләрне йырлаганнары истә. Һәм аларның сабырлыгы һәм киемнәре исемдә бәбәйтәкле күлмәктән, һәр вакыт яулыктан. Мин бәләкәч кенә чакта аларга 30-20 яшь кенә, 25 яшь булган. Һәр вакыт яулыктан ялар. Тәңгәләр, колкалар такканнар. Ниндер сабыр, акыллыклары минем уелып калган йөрәгемдә. Менә аларга тиңнәп үскәчә әле дә алар кебек буласым килә. Хәзер күбесе алар юк бит инде, әниләрем дә юк. Һәм бер-бире белән шулай юана белгәннәр, җырлар белән, бәйләм белән үткәннәрен искә алып, элек тула басалар иде бит инде, тулага йөриләр, тула уйыклар теккәннәре исемдә. Ана шулар кул эшләре өйрәттеләр алар миңа бәйләргә, шигәргә, колфаклар шигәләре, кечкенә итеп, шулай матур итеп, куеп шулай ишан яулык бәйлеләре, инҗеләр белән. Әле минем дә инҗеләрем күп, мин бер 60-лап колфаклар шиктем, күкрәкчәләр шиккән, ниләрем, яулыклар шигәм. Вакытларым булса, вакытларым да етмей әле. Сез бит әле Дилә апа, менә журналистикада эшләгән чын профессионал язучылар көнләшерлек шигырьләр язасыз. Үзем укыйм әле. Давыллар йөгәнләнме дигән шигырегезне. Еллар чылбырыннан үргән, кулымда йөгәннәрем. Ялларыннан тотып алып, давыллар йөгәнләдем. Кара көмешләрдән койдым, давылга дагаларын, ефәк җипләрдән нәкышлыйм тормышның яраларын. Давыллар йөгәнләдем, сөйгәнем синең өчен, таулар күчереп куярга җитәрдер кебек кешем. Менә без инде филологлар, ниләр, әдәбият галимнәре шул кадәр тирән образлык, шул кадәр идея, менә шулай итеп анализларлык, тотып курс эше язарлык шигырь бу. Шул кадәр бер үк вакытта халыкчан, менә сез шул кадәр шигърият серләреннән ничек өйрәндегез? Сезгә кем ярдәм итте? Әлхәмдулилля, менә мин утырып шигырь язым дисәм, юлда үзеннән үзе ятланган кебек ул. Кемдер әйтеп тора кебек, кай вакытта минем кирләрем дә ташып бетә, ашларым нидә, язам, тизрәк язып калмасам, язылмый. Мани өчендер бер илаһи көчтер инде ул. Алла Тәгаләдән килә. Әлхәмдулилля. Нәнәем минем кичкенәдә мин шигырь белән сөйләнәем, нәнәем әйтә, эй, балакаем, бу бит мөнәҗәт дигән була, мин мөнәҗәтнең нәрсә икәнен дә белмим, кичкенә шигырь белән сөйләгән булайым. Нәнәем минем Солтанмураттан Галимҗан Ибрагимовның двоюродныйның сестрасы. Шул аның китаплары минем исемдә әле, Коръәннең янында тирән тамырлар Галимҗан Ибрагимовның гарәпчә язган, үз кулы белән язган китаплары нәнәкәем куйган иде шулар исемдә. Галимҗан Ибрагимов булса, мин шулай горурланам. Әнкәем ягыннан Ждановлар мин. Ждановлар ягыннан 71 генә имам-хатипләр булган. Әле күптән түгел шәҗәрәләр ясап, шуларны белештек инде. Һәм Канзафар Усаев Ждановларның двоюродныйның сестралары. Безнең әле без языбыз ни өчен дисәң, нишләп мин авылым белән горурланмаска? Канзафар Усаевның һәйкәлен куйдылар, зур итеп. Һәм безнең үзебезнең эшкуарларыбыз зур музейын ачтылар мәктәптә Канзафар Усаевка карата. Ул Сөләйманов Айрат Мөдәррисович үзе эшләде инде. Һәм менә әле без нитәбез, безнең авылдашыбыз, шулай безнең туганыбыз, кан кардәшем минем Нурмөхәммәтов Рафаил Сәйит улы. Менә ул минем китабыма бүләк итте эшләп.
Әле біз оның білән мәшет шишмә ашырға үйребіз. Әлі қойда шел Татнефтің? Татнефтті эшләй ул Леногорскида. Ана олар белән біз әле шишмә ашырға дип хыялланабыз авылыбызда. Һәм беренче авылыбызга килеп урнашкан Мөслим мәчете дип исемдә кушырга, һәм мәчетләр белән, дугалар белән матур итеп шишмә безгә исемнәр кушып шишмә ашабыз. Бәйрәмнәрне анда үткәрергә, туйларны анда үткәр дип, шулай хыялланам, менә шул хыялым эшкә сайрар инде Алла бирсә кайын. Сезнең менә шигырь кичәләрендә сезне чакыралар инде, киләсез. Әнә халык шагыйрәсе Диляпа, Диля Булгакова, халык шагыйрәсе дип сезнең турында. Әле бу исем рәсмиләштермәсә дә, менә шундый танылу алу зур бәхет бит әймен. Мөгаен инде менә шулай халык шагыйрәсе булырга сезнең ярдәм иткәндер җырлар. Кыр казлары җырына инде ничә яшь? 40 ел. Нур Даутов белән язган, 40 ел Фидан Гафаров йырлап, беренче йырлады, һәм ул йырны Казанда да йырлай, әле Асаев йырлай инде. Күп кешеләр йырлый аны, Зухра Сагабиева да йырлады. Әлхәмдулилла, ул йыр бик гомерле булды, гомерле. Сагынам дигән йырым, зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Ул йырымда бик гомерле булды, халык йырына әйләнде инде. Һәрбер табыннарга, хәтта солдатларга озатканнарда Озатканда да йырлап озаталар. Йырларым мына дөнья күрсә, гомерле булалар, ни өчендер төшеп калмыйлар. Мин шатланам, мин аларны йыр итеп язмыйм бит. Шигырь язам да, үзебезнең композиторлар алып аны йыр итеп язалар. Сүзләрең матур дип инде. Әйе, мин менә тагы минем балалар әдәбиятында да бик күп китапларым чыкты. Һәм менә яңына китабым чыгарга тиеш, бәби буласым килә. Ул минем үземнең оногыма Сөләйманга багышланган бик матур китабым тупладым балаларныкын. Мин балалар дөньясын бик тә яратам. 20 еллап балалар бакчасын ниттем инде барып обслуживала эшемдә. Һәм ярдәм машинасында күп эшләдем, скорыйда, клиникада эшләдем, шул 6 ел тоткыннар больницасында эшләдем, хирургиядә. Мин аның белән дә горурланам, чөнки медицина вообще яратам, медицина. Алар мешать етмәді, күп вакыт, буш вакытларым минем булмады инде. Диляпа, субханалла, әле біз сездән, халық сездән, әле тагында матур-матур җырлар, матур шигырьләр, китаплар көтеп кала. Сез инде шуны матурлык италыны булып, безнең гүзәллеккә әйдәп, гүзәллеккә зауыклы киенергә, матур итеп сөйләшергә үрнәк булып безне әйдәп, озын, озак яшәгез. Әйдәгез инде тапшыруыбыз ахырында сезнең бер җырыгызны тыңлыйк. Кыр казылары жырлап, кыр казылары йыllап, каңгылдашып ұшақ көз жеткәч. Кыр казылары жырлап, кыр казылары йыllап, каңгылдашып ұшақ көз жеткәч. Йөрәк сыкрап яна, кыр казылары кебек син киткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр казылары кебек син киткәч. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Yıllar mini süte, sen unutma jirde mil barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, sen unutma jirde mil barın.
жерде мин бары. Йөрәк сине көтә, еллар мине сүтә, син онытма жерде мин бары. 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 Сезнең белән әңгәмә вакыты шундый тиз үтте, шундый матур итеп сөйләдегез. Мөгаен инде Балкыш программасын караучылар өчен дә бик күңелле булгандыр. Сезгә үзебезнең программаны караучылар исеменнән бик зур рәхмәт, Дилә апа. Һәр вакытта менә шундый матур булып, гүзәл булып, безне шатландырып, озын-озак гомер кичерегез, яме? Әлхәмдулилла, менә әле без бик матур итеп әзерләнәбез. Бәби, менә шул сабыйлар сабан туена 29-нда Миякәдә бик матур гына балалар сабан туе була. Шунда да менә очрашырбыз алы. Киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендәдер. Җирләрдән күкләргә ирешкән иң көчле тавыш ул балаларыбызга мәхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышыдыр. Бөтен Башкортстан балаларын 29 июль көнендә Кыргыз Миякә районы үзәгендә иртәнге сәгать 11-дә беренче мөселман балалар сабан туена колач ачып көтәбез. Балалар өчен махсус уеннар ва хайран тамаша күрәчәксез. Көтәбез, бергәләшеп килегез. Сүнмәсен үзебез кабызган мәхәббәт. Hürmetli tamaşaçılar, әйе, Дилә Хамза кызы Булгакова. Аның гомере үзе моңлы бер җыр кебек. Аның нәселләренә шәрифият, кадр-хөрмәт, гали дәрәҗәләр Раббым насип әйләсен. Балаларына, нәселләренә, оныкларына, гаиләләрендә җәүһәрле мәхәббәт белән яшәүләр насип әйләсен. Бүгенге программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашканга тиклем исән, имен булыгыз, туганнар. Һәр вакыт безнең белән калыгыз. Балкыш программасын карарга онытмагыз.